Рамазан айы дәвамында Казандагы Ярдәм фонды карамагындагы дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге һәм Ярдәм мәчет янындагы Рамазан чатырында 23 марттан 21 апрельгә кадәр ифтарлар уза. Шушы көннәрдә журналистлар өчен дә авыз ачу мәҗлесе оештырылды. Ураза тотучы каләм әһелләре белән Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Рамазан айы белән бергә Ярдәм мәчетендә сукырлар өчен чираттагы уку реабилитация курслары башланган иде. Аларның тернәкләнүе белән танышу һәм бериштән Рамазан ифтарларын оештыру өчен кемнәр генә килми бирегә. Бергәләшеп ифтар мәҗлесләрен үткәрәбез, хәйр ашыйбыз. Һәм кунаклар, көн саен кунаклар килә. Безнең республикабызның рәисе дә килеп китте, алар белән танышты, эшчәнлек белән танышты. Казан шәһәре мэры дә килеп китте. Безне игътибарсыз калдырмыйлар. Журналистлар өчен ифтар Казан эшмәкәрләре һәм мөмкинлеге булган гаиләләрнең матди ярдәме белән оештырылган. Ифтар мәҗлесен алып баручы Гамил Нур искәртеп үтүенчә, бирегә дини темага язучы каләм әһелләре, ислам белгечлеге буенча укытучы галимнәр, остазлар һәм Ярдәм мәчете белән һәр даим хезмәттәшлектә булучы гаммәви чаралар хезмәткәрләре чакырылган. Ярдәм мәчете шулай журналистларны җыеп, шундый табитендә күп кайбырлар инде ялга киткән, кайбырлар әйтә хасталанып торган, менә шул хасталанып торганнар да киләләр, очрашабыз, күрешәбез, шундый да менә күптән күрмәгән журналистларны да монда килеп күрәсең. Журналистлар ифтары барышында әйтәсе сүзе булганнарга чыгыш ясау мөмкинлеге дә бирелде. Ярдәм мәчетенең эшчәнлеген күрсәтеп, башка телләргә тәрҗемә итеп күрсәткәндә, мөселманлыкның үрнәге итеп күрсәтергә мөмкин. Менә мөселман диненә нинди ул дип күрсәтергә мөмкин Ярдәм мәчете мисалында. Журналистларны бер урынга җыю бик четерекле мәсьәлә. Алар гел хезмәттә, гел юлда. Илфат Фәйзрахманов Төркиядән кайтып төшүгә килсә, Йылдыз Шарапованың Белоруссиядән кайтып килеше. Кем уйлаган кайчандыр менә шушылай мәчетләрдә ифтарлар булар, анда журналистларны чакыр. Шуның хәтле дөнья үзгәрдеме? Һәм менә шушы иманга, исламга таба үзгәрде ул. Шусы сөендерә инде безне бүгенге көндә. Ярдәм мәчете оештырган мәҗлестә арабыздан китеп барган журналистлар рухына дога кылуда күркәм гадәткә әверелде. Кемне исемләп беләбез, кемнәрне исемләп тә хәтерләмибез. Рухи ризыклар, дога сәламнар ирештер. Журналистлар ифтары тамам, әмма Рамазан айы без әле дәвам итә. Көн саен Ярдәм мәчетенә 500-дән артык кеше ифтарга килә. 1000 мохтаҗга ланчбокс, ягъни махсус җыелма ризык тартмалары таратыла. Мөршидә Җиһан, Ринат Асадуллин, Татарстан яңалыклары.